Жилышны ауыл имамы Камил Шамсуаров отчет доклады белән башлап җибәрде. Ул ел башыннан башкарылган эшләр хакында тәфсилләп сөйләде. Мәчеттә оештырылган һәр эшнең авыл аксакаллары һәм абыстайлар белән киңәшләшеп, уртак көч белән алып барылуы сөенечле хәл икәнен ассызыклап үтте. Имамнар җыелышы барышында туган телне саклау, аны балаларга, оныкларга югары дәрәҗәдә өйрәтеп калдыру турында Зәйтүн хәзрәт Гәрәев сөйләп узды. İsimleri tutar, familyeleri tutar. Hemen ki bu bizden konuklarımız tutar şahsını. Шулай ук һәр авыл мәчете имамнары үзләрен борчыган сорауларын районның имам мөхтәсибе Энвер хәзрәткә җиткерделәр. Урында ук канәгатьләнерлек җаваплар алдылар. Ул имамнарга Корбан бәйрәмен үткәрү буенча пандемия белән бәйле таләпләрне дә җиткерде. Роспотребнадзордан шундый карар чыгарылган. Нинди дә булса бер кешеләр җыеп уздыра торган бер мәҗлес мәнәрсә була икән, общественное мероприятие дип әйтәләр инде. Бүгенге көндә Баулы районында 15 мәчет бар, аларның барысы да халыкка хезмәт күрсәтә. Авыл җирләрендәге мәчетләрдә дә яңарту, төзү эшләре башкарылып тора. Шундый эшләрнең берсе Исергәп авылы мәчете тирәсендә бара. Биредә тиздән уку бүлмәләре тәһарәтханә булыр дип өметләнәләр. Мәчетебез безнең инде шушы Исергәпнең йөрәге дигән кебек урта бер җирендә урнашкан. Her bir utkan federal trasta olarak utkan utkan diye kardeşler bizden kuzları ingelik bizden vesit kaçıyor. İnde yolcular biz seferseler bizden başkada bir telep kreler. Elinde kuptan tutuklar kına şöyle şusu bize bizden tarışlığa biz bilen kırkan sadakalar bizden her bir dinin erem serem itmeyince zinap boytakına işler başkardık. Ermine Yan kırma, yani teheret hane, hazet hane, hem de juvunu bulmaları, mesitte bizde hatan kızlar bulmaları için gidip yan kırma tüzüklere başladık. Bu indi bizden yaşları biz için kilesekte gerek bulasak. Oğlu bizden indi kilesege ümitsiz tügül. Eyle Allah'a şükür yaşlar tilep kileler. Bulduğun kadarlı, mümkünlükten çıkıp oğulda bulduğun kadarlı. Бәйрәмнәр бик күркәм матур иттереп үтә. Материалларны инде иганәчеләребез ярдәме белән менә әле ниләр блокларын китерттеләр, кирпичләрен китерттеләр, цементларын алып бирделәр, Аллага шөкер. Мәчет янында янкырма ясау теләге моннан 2 ел элек барлыкка килгән. Аны төзү эшләрен авыл мәчетенә йөрүче аксакаллар бергә киңәшләшеп тотынганнар. Бик тырышлык белән һәм баш белән уйлап эшләнгән эшләр инде. Безнең монда ни өчен дисәң, олы юл Bizim mescidimizde güzel başı üteler indiler. Biz ona saklanıp karab kalabız indi. Ondan bütün süt işler kup. Ufalardan deri arı murga barganda balalar zidekleп kireler. Oğlan balana tahratlendirir için bizde jılı nide yok. Karaltı da yok. Şunun için bu bizden sürekli şenşilgen yara bulup isepleneyindi. Biz İvurnişe yürüp işleyibiz. Балаларны оқыту, абыстайларны оқыту өстендә мин шәхсән үзем Иворнша йөреп, кеше җыелышында менә катнаштым инде. Оқыту буенча Рузила ханым ярдәм итте хәзрәткә бик тырышып. Венера ханым ул инде белемне абыстай бик тырышып ярдәм итте. Без мәчет картлары ветераннар советы, ак калфак оешмасы бында әйтбез, бөтенебез бергә берләшәбез. Һәм дә Biz bir tane bu yan kırılma tüzülmesine gine tuğul. Başka oğulun kirekli işlerine de katnaşabız. Misal şişme şiş tartu barımız da katnaşabız. Tege gadi gine mene bir ul bir gadi de tuğul indi katla uladır belki. Yüreğine operasyon yasatkan balağı da bir kubkine yerdem ettik biz. Mektepke de biz akşalata yerdem ettik. Балалар бакчасына да ярдәм иттек. Зияратны да карап торабыз. Аллага шөкер. Индира Сайфуллина, Эмиль Бәйрәмов, Баулы телевидениесе.